галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең шиксез нигъмәтләрендә, сый-хөрмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһка барча мактау ва улуглауларыбыз, шөкер ва рәхмәтләребез булсын. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң күркәм үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дуаларыбыз Аллаһның сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр берегезне чакырам Аллаһы Тәгаләгә тақва булырга. Аллаһы Тәгалә Куръани Кәримдә бик күп аятларда безне Аллаһыга тақва булыгыз. Ягъни Аллаһның әмерләрен үтәп, аның харамнарыннан ерак булыгыз дип Аллаһ Тәгалә безгә тақвалыкны фарыз кылды. Я айюхаллазина аману тақуллаха хаққа туқатih ва ла тамутунна илля ва антум муслимун. Шул аятларның берсендә Аллаһ Тәгалә эй иман китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Һәм мөселман булмаган хәлдә үлүдән, Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Раббыбыз Аллаһ шиксез мәрхәмәт, шиксез юмартлык иясе. Ул безләрне көнен ва төнен үзенең нигъмәтләрендә яшәтә. Шул нигъмәтләрнең берсе безнең яшәгән гомеребез, жизнь дип әйтәбез. Аллаһ Тәгалә безгә еллар, көннәр, төннәр бирә. Һәм бу гомер нигъмәте өчен һәр беребез Аллаһ хузурына кайткач җавап тотачакбыз. Һәм Аллаһ Тәгалә һәр беребездән сораячак, без үзебезнең яшьлегебезне ничек үткәрдек? Көннәребезне, төннәребезне нинди эшләрдә үткәрдек? Һәм әлбәттә, Аллаһ гомерне ашау ичү өчен генә, кәеф сафа кырып дөнья куу өчен бирмәде. Аллаһ Тәгалә безгә гомерне бирде, изгелек капчыкларын хәерле изге эшләр белән тутыру өчен. Һәм Аллаһ Тәгалә Тәбәрәк сүрәсенең 2-нче аятында нәрсә диде? Аллази халакал маута вал хаята. Аллаһ Тәгалә юктан бар кылды үлем дигән әйберне һәм гомер дигән әйберне ни өчен? Лияблуакум. Сезне сынап карау өчен ди. Дабы испытать вас ди. Айюкум ахсану гамала ди. Сезнең арагыздан ди, кайсыгызның кылган изгелекләре күбрәк булыр ди. Кайсыгызның кылган эшләре изгерәк булыр ди. Аллаһ Тәгалә шуның өчен сезгә гомер дигән нәрсәне бирде ди. Шушы аят хакында бер кеше килеп сорау бирде Фудайл ибн Гыятка. Фудайл ибн Гыят табигыннардан булган зур галим. Менә бу күркәм гамәл нәрсәсең ул ди? Аллаһ ахсану гамала, изге гамәлдә күбе кайсыгыз яхшырак була дип әйтте ди. Нәрсәсең ул күркәм гамәл ди? Шунда Ибн Гыят әйтте, иң ихласы булган һәм иң дөресе булган күркәм гамәл булыр ди. Шуннан соң бу кеше сорады, анысын ничек аңларга ди? Иң ихласы һәм иң дөресе ди. Фудайл ибн Гыят әйтте, әгәр дә бер гамәл Аллаһ ризалыгы өчен кылынып, ләкин шәригать тарафыннан дөрес булмаса, ул гамәл кабул булмас ди. Кемдер Аллаһ ризалыгы өчен бәлки гынах кылып йөридер, үзенең кылган эшенең гынах икәнлеген дә белмичә. Шуңа күрә Аллаһ ризалыгы өчен кылынып та шәригатьтә дөрес булмаса, ул гамәл кабул булмас ди. Әгәр дә шәригатьтә дөрес эшләнеп тә Аллаһ ризалыгы өчен ихластан булмаса, ул кабул булмас диде. Шуңа күрә һәр бер эшнең нигезендә ята ихлас ният. Садака бирәсеңме? 2 рикагать намазыңны укыйсыңмы? Ураза тотасыңмы? Хаҗга барасыңмы? Мәчет төзисеңме? Мохтаҗга ярдәм кулы сузасыңмы? Мине күрсеннәр, мине зурласыннар, мине мактасыннар дип миңа лайк куйсыннар. Хәзер яңа төрле терминнар керә. Юк, аның өчен түгел.
Аллах ризалыгы өчен. Һәм шәригатьтә, сөннәттә дөрес булган гамәл генә кабул була. Абу Хурайра радиллаһу анху сөйләгән бер вакыт сөекле пәйгамбәребез үзенең сахабалары белән утырганда шундый сорау биргән. Мен асбаха минкум саиман. Бүген кайсыгыз иртә белән уразага кирде ди. Әгәр дә инде бу Рамазан айы булган булса, пәйгамбәребез алай сорамас иде. Димәк, монда сүз бара нәфил уразасы, сөннәт уразасы турында. Шуңа күрә сорауда бүген кайсыгыз иртә белән иртәне уразалы килеш каршы алды ди. Шундан соң Әбу Бәкр радиллаһу анху әйтә, мин ди. Мин бүген уразада ди. Шундан соң сөекле пәйгамбәребез икенче сорауын бирде. Кайсыгыз бүген ди җиназада катнашты ди. Вафат булган кардәшен узатты ди. Тишина. Шундан соң Әбу Бәкр, мин ди. Мин бүген җиназада булдым ди. Шундан соң сөекле пәйгамбәребез өченче сорауын бирә. Кайсыгыз сезнең арагыздан бүген бер мохтаҗны ашатты ди. Ашарына юк иде, шул кешегә ризык бирде ди. Шундан соң бираздан Әбу Бәкр әйтә, мин ди, бүген мохтаҗны ашаттым ди. Шундан соң сөекле пәйгамбәребез дүртенче сорауын бирә. Кайсыгыз бүген ди җитеште, авыруның барып хәлен белеп кайтырга ди. Шундан соң Әбу Бәкр, мин ди, барып авыруның хәлен белеп килдем ди. Бу хадис Имам Муслимда да килә, һәм Табарани риваятында да килә. Табарани әйтә, дүртенче мәртәбә сорау биреп, дүртенчесендә дә Әбу Бәкр мин дип әйткәч, пәйгамбәребез көлеп җибәрде ди. Көлеп җибәрде ди. Шатлыгыннанмы, Әбу Бәкргә булган мәхәббәтеннәнме, чөнки беләбез, сөекле пәйгамбәребез Әбу Бәкрне яраткан кебек бүтән беркемне дә яратмады. Иң яраткан сахабасы аның Әбу Бәкр иде. Шуңа күрә дүрт изгелек кем кылды моны дигәч тә дүртсенә дә аның яраткан сахабасы Әбу Бәкр мин дип җавап бирде. Шуннан соң сөекле пәйгамбәребез әйтте, җанымның хуҗасы булган Аллаһ белән ант итеп әйтәм ди, әгәр бер кеше үзендә шушы дүрт изгелекне җыйса ди, җәннәткә кирми калмас диде. Ул җәннәттә диде. Дүрт изгелекне җыйса ди, ул җәннәттә диде. Шулай итеп, Аллаһы Тәгалә яраткан дүрт изгелекне искә алды бу хадистә сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Кемдә кем шушы дүрт изгелекне үзенең тормышына кертсә, Аллаһның ризалыгы өчен башкарса, Аллаһ Тәгаләнең җәннәте ул бәндәне көтеп тора. Иң беренче сөекле пәйгамбәребез бүген кайсыгыз уразада дип әйтте. Ураза гыйбадәте күбрәк без аны әлбәттә Рамазан айы белән бәйлибез. Ләкин Рамазан ул 29-30 көн генә. Ел әйләнәсендә көннәр саны ничә мәртәбә күбрәк шулай дип. Шуңа күрә ул фарыз уразасы. Ләкин сөекле пәйгамбәребезнең сөннәтен өйрәнсәк, без күрәбез, Рамазан айы биткәч тә пәйгамбәребез безне ураза гыйбадәтеннән айырмый. Нишли һәр вакыт уразага китереп, безнең иманыбызны, җаныбызны, калбыбызны, әхлагыбызны һәр вакыт давалап тора. Чөнки һәр гыйбадәтнең җәмәгать, аның үз бәрәкәте бар. Алар һәр берсе ризык кебек. Намаз ул бер төрле ризык. Ураза ул икенче төрле ризык. Хаҗ өченче төрле ризык. Намаз ризыгы ураза ризыгын алыштырамы? Юк.
Уразада намазны алыштырмай. Мен ураза тоттым, намаз оқымасам да бола. Жоқ. Намазның өз вақыты, өз орны. Уразаның өз орны. Шуңа күрә ураза гыйбадәте биргән бәрәкәтне башка гыйбадәтләр бирә алмый. Һәм шуның өчен Пәйгамбәребезнең сөннәте нишли? Безне ычкындырмый. Ураза тотырга сәбәпләр килеп тора. Рамазан бетте, 6 көн Шәввәл уразасы китте. Әгәр дә һәр айны алсак, 13, 14, 15 тулы ай төннәренең көндезләрендә, атнаны алсак, дүшәмбе, пәнҗешәмбе, понедельник, четверг, алга таба киттек. Зөлхиҗҗәнең 1-нче 10 көне тамамлана Гарафа белән. Алга таба китсәк, Мөхәррәм килеп җитә. Бүген менә хәзрәт сөйләп китте Мөхәррәм турында. Аның да иң саваплы көннәре Тасуга, Гашура көне, 10-нчы көне. Алга таба китсәк, Шәгъбан айы, шулай иттереп яңадан тоташабыз Рамазан айына. Менә шулай иттереп, әгәр дә ураза гыйбадәте кеше белән барса, менә бу курслар, курс лечения безнең калебебезгә, телебезгә, нәфесебезгә, чөнки ураза тоту ул бит ипи судан гына түгел, гайбәт сөйләүләр, ялган сөйләүләр, кешеләр белән әрләшүләр, әгәр дә шушы курс ел әйләнәсендә бара икән, һәм гомер буе иншалла моның бәрәкәте, моның савабы бик күп булачак. Икенче изгелек җиназада катнашу. Әгәр дә бер җәмәгатьтә, бер җирлектә, шәһәр буламы, поселок буламы, авыл буламы, мәхәллә буламы, бер иман иясе үлә икән, иратмы, хатын-кыз айырма юк. Бүтән җәмәгать обязан. Нишләтергә бу вафат булган мөселман яки мөслимәне? Юырга, кәфенләргә, җиназасын укып, җиргә, кабергә иңдерергә дөрес итеп. Әгәр дә шул җәмәгать, шул поселок, шул авылдан бер кем дә моны эшләми икән, һәм илтеп куялар икән кәфенсез, җиназасыз, гынах бүтүнесенең өстенә төшә. Карагыз, ответственность. Нинди Аллаһ безгә җаваплылык куя. Димәк, ул җәмәгать, ул мәхәллә булдырырга тиеш нинди кешеләрне? Әгәр дә арадан кемдер үлсә, килеп юучыларны, кәфенләүчеләрне, җиназаны оештырып, гүргә иңдерүчеләрне оештырырга тиеш. Димәк, ул мөселманнар яшәгән җирдә мәчет кенә түгел, зират булырга тиеш. Мөселман зираты булырга тиеш. Һәм ул мөселман зиратына мөселман җирләнергә тиеш. Кемдер бер төркем кеше шуны башкара икән, калганнарның өстеннән гынах төшә. Менә бу җәмәгать җиназа мәсьәләсе, ул уен көлке түгел, бу бик җаваплы әйбер. Һәм бүген без сөйләшәбез үзебезнең Россиядагы регионнардагы имамнар белән. Кызганыч, бүген күп регионнарда мөселманнар, татарлар әз булган, таджик, үзбәкләр әз булган җирләрдә кызганыч бүген җиназасыз узаталар. Чөнки җиназа укырга кеше юк күп җирдә. Бүген кайбер җирләрдә крематорийга барып, динсез балалары, татар бабайларын, татар әбиләрен крематорийда яндырып, полкага алып кайтып куялар. Бу 1000 ел булмаган әйбер исламда. Һәм шуңа үзем бер гаиләгә шалтыраттым Себердә. Әниегезнең сезнең бит әниегезне рәнҗетәсез. Урысча әйттем, татарча аңламыйлар. Әниегез рәнҗеп ятачак. Нигә сез аны крематорийга барасыз дигәч, крематорий 25 мең ди. Муллалар 50 мең сорадылар ди. Мулла сорамаган инде аның кабре, ние, катафалкасы. Мәйтәм, әйдә картаңа 25 мең җибәрәм, тагын 25 мең. Ләкин әниеңне яндыра күрмә. Яндыручы Аллаһ кына дигән хадис бар. Шулай бит? Хәтта хайванны яндырма дигән җир бар. Менә шуңа күрә нәрсә? Юк диде. Без инде мы уже решили диде. Бүген дети решают за нас. Әбиләр, бабайлар безне ишетүче. Балаларыгызга бармагыгыз белән менә булай иттереп күрсәтегез. Мин үлсәм, кая гына үлсәм дә, мин җиназа белән, кәфен белән матур итеп җирләнергә тиеш. Минем хайр фатихам юк дип акча калдырыгыз. Шаны бетмәсәгез. Акча калдырыгыз. Менә монсы
Жиназаға мынсы, катафалкаға мынсы неге деп. Шоңа күрә Алла сакласын. Әгәр дә без моның өчен көрәшмәсәк, безнең җиназалар бетәчәк. Бүген Казанда, Чаллыда, башка шәһәрләрдә бик күп татарларны моргта марҗалар юа. Шлангы сиптереп, марҗалар юаның тахараты да юк, шәһадәте дә юк, бернәрсәсе юк. Ярар инде алар да укып җибәрмәсәләр. Шуңа күрә бу җиназаны саклау, бу фарызны өчен көрәшү безнең өстебездә бурыч булып тора. Һәм бу мәйтханәләрне без мактаныр өчен салмыйбыз. Аның безгә әле бер кат эшләп киткәнчә аның мәшәкате генә була. Шуңа күрә без көрәшәбез шушы кешеләр дөрес итеп узатсыннар өчен. Менә бүгендәге җиназаның кыйммәтен белсәләр, менә безнең җомгадан чыгуга монда берничә мәйет ятыр иде. Балалар белсә, җәмәгать. Ни өчен? Чөнки монда 1200 кеше хәзер, уйлап карагыз. 1200, 1300 кеше чыгып хәзер без аңа җиназа укысак, бер шатналык мисың, бер абзинап килдер, мен аны белмим дә кем икәнен. Балаларыннан сорады, бу нинди бәхетле абзый дип. Алар аптырап киттеләр, ничек инде бәхетле үлде бит дип. Мәктәп сез беләсезме, ха күпме кеше моңа дуга кылачак. 1200, 1300 кеше синең җиназаңда дуга кыла. Иң кирәге аның җиназа. Шуңа күрә белсәләр җәмәгать, без чыгуга менә монда мәйетләрне тизеп куярлар иде, көтеп торырлар иде. Җомгадан соң аларга дуга кылына. Шуңа күрә җиназаның әҗре бик күп. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, басып җиназа намазын укыган кешегә диде, бер кырат диде. Бер кырат. Ә кем әле җирләп тә кайтса, тагын бер кырат диде. 2 кырат диде. Нәрсә ул кырат дигәч, Ухуд тауы диде. Ухуд тауы кадәр, Ухуд тауы ул укчылар тауы түгел, арттагы анда 8 километр мол. Шуның авырлыгында шуның кадәр савап булыр диде. 2 Ухуд кадәр савап булыр. Нәрсә? Кем җиназада катнаша һәм җиназага илтә. Шуңа күрә җиназа ул Аллаһ Тәгалә куйган ул фарыз кифая. Һәм без аның өчен көрәшергә һәм шуның белән без әҗр савап җыябыз Аллаһның рәхмәте белән. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам бүген кайсыгыз җиназа укыды дип сорау бирде. Өченчесе мохтаҗларны ашату. Кайсыгыз бүген бер мохтаҗ кешене ашатты дигән сорауны бирде. Ризыкка, суга, көндәлек потребность, кирәк яракка мохтаҗ булган кешеләргә ярдәм итү. Ризык беләнме, су беләнме, киергә киеме юк, кием беләнме? Менә моның хакында бик күп аятлар бар Коръәндә. Моның хакында бик күп хадисләр килә. Аллаһ Тәгалә Инсан сүрәсендә әйтә: "Ва ют'имуна ат-та'ама". Иман ияләре ди, Аллаһның сөекле бәндәләре кешеләрне ашаталар ди. Ач кешеләрне ашаталар, аля хуббихи, үзләре мохтаҗ булсалар да ди. Күп сахабалар үзләре мохтаҗ булды. Без беләбез, бөек сахабалар, аларның Абу Хурайра, аның бөтен кеше, күп кеше уйлаган аның эпилепсия дип. Ни өчен Абу Хурайраның эпилепсия дип уйлаганнар? Абу Хурайра үзе әйткән: "Мин ди ризык булмагач, хәлем битеп йыгылайдым" ди. Ә кешеләр мине эпилепсия белән авырый дип уйлыйлар иде. Аның ашарына ризыгы булмаган. Шуңа күрә сиңа Аллаһ ризык биргән икән, синең мөмкинлегең бар, семьяң ач түгел икән, булды, тынычланма, кара күршеңә, кара туганнарыңа, ышанычка ялгап яшәүче, әҗәткә шуңган, үзенең гаиләсен тарта алмаган күпме кешеләр бар. Ярдәм кулыңны сус. Шуңа күрә Аллаһ Субханаху ва Тәгаләнең илчесе нәрсә диде? Күршесенең ачлыктан бөгәрләнеп ятканын, кеше ач булгач нишләй? Карынын тота. Ачлыктан бөгәрләнеп йоклый алмый ятканын белә торып, тук тамак белән йокларга ятучы миңа иман китермәде ди. Миңа иман китермәде ул кеше ди. Мөселман түгел ул ди. Әгәр дә күршесе йоклый алмый ачка, балалары йоклый алмый күршесенең, ә ул тамагы туйган, все нормально, йокларга ята ди. Бу кеше ди, мөмин түгел ди. Шуңа күрә мондый куркыныч кисәтүләр безгә нәрсәгә чакыра? Үз проблемаң белән генә ярамый яшәргә. Мая хатыс краю дип. Үз кайгың белән генә ярамый. Аллаһ сиңа бүген яптымы проблемаларыңны? Ризык бар, кием бар, яшәргә урының бар, кара күршеләреңә.
Қара тігісіне, қара бысына, суқыр болма, шуқырақ болма, мен бір көрмейм, көрмәйінге сабышып. Шоңа көре ярдәм ет. Кішілерінің бәлелерін көр, кішілерінің хасретлерін көр. Аллах Тағала кіші хасретін хал еткенге, сенің хасретіңні хал етер иншалла. Сенің хасретіңні хал етер иншалла. Шоңа көре мұқтажларына ашату ең хайырлы, ең сауаплы ішлерінің бірсі болып тұра. Ауруның халін білдің ме дей? Ауруның дүртінші изгілік. Аллах Тағала әгер де кішіге ауру берсе, барыбір жамағат ауру кішіні сындыра. Ауру кіші елмайып, дүнияға қышқырып, шатланып ермей. Оның кәйфі түші. Ауру кіші үпкәлей башлай. Шоңа көре исламда ауруларының хәлін білу. Ауруның хәлін білгенде, аның өзінің қағидалары ұзақ ұтырмау, аның көңілін көтеру, түшірмәу түгел. Ой, мұнда шербіл азақ яшамилар екен деп кетсең, ол штаппыр көбірек шердей башлай. Шоңа көре Пейғамбарыбыз алейхиссалату вассалам ауруларына көргәч нәрсә деген? Ла бәс, тахурун иншалла. Бек қайғырма, иншалла тірілерсің деп көңіллерін көтере тұрған болған. Көңіллерін көтерген, шоңа көре мұхтарам жамағат, исламда ауруның хәлін білу, ол енді ең сауаплы ішлерінің бірсі болып тұра. Ғали радиаллаху анху тапшырған хадисте Пейғамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: әгер де кіші де киш білен барып бір ауруның хәлін білсе де, аңа иярып 70 мың фәріште келер дейді. Ойлап қарағыз, 50, 60, 70, мен енді 90 килограмды бір бәнде кетті Аллах ризалығы үшін қаядыр көрші орамда бір кішінің хәлін білерге. Оның ортыннан 70 мың фәріште бара. Хәлін білерге. Нәрсе дейді? Киш білен барып хәлін білсе, шушы 70 мың фәріште иртәнге қадар аңа истигфар қылыр дей. Раббым ғафу етаны, Раббым бұ бәндәңні ғафу ет. Неше минут вақытың өтті ауруның хәлін біліп. Иртәнге қадар сеңа фәрештәләр, сен қайтып йоқладың, сен йоқлайсың, сенің гүнахларың кешірілі. Не үшін? 70 мың фәрештә сеңа дұға қыла. Иртә білән бір кіші шығып кетсе қардашының хәлін білірге, ауырған қардашының 70 мың фәрештә оның біле кете. Һәм күні бойы, әзгіне кіріп шыққан едің 5 минутқа, күні бойы 70 мың фәрештә сеңа истигфар қыла, Раббым гүнахларын кешірсін деп. Һәм мұның жемішлері жәннәтте әзірленіп тұрады. Жәннәтте әзірленіп тұрады. Бұл хадис Абу Дауд риуаятында келе. Шоңа көре жамағат, субханалла, мұна 4 сұрау, 4 изгілік, 4-сіне де жауап берді кім? Ең хайырлы, ең иманлы, ең тақуа, ең тырыш, ең ғилімлі сахаба Абу Бәкір радиаллаху анху. Шыннан да Абу Бәкір ол шундай кіші болған, ол бүтін изгілікте де бірінші болған. Ол екінші бола алмаған. Ғилімде Абу Бәкір біргіне сахаба бар еділер. Пейғамбар қаршында сұрауларға жауап бере. Ойлап қарағыз. Кімдір келіп, я Расулаллах, менің шындай сұрауым бар еді. Абу Бәкір қырында отыра жауап бере. Пейғамбарыз бір сөзді айтмай. Только ему было позволено так делать. Абу Бәкірнің ғилімі, Абу Бәкірнің әхлағы, әдәбі, аның Аллах yolunda тырышлығы, аның юмартлығы, көп мол садақа берді Аллах yolunda. Шоңа көре Абу Бәкір турында сахабалар айталар. Ол өлгеште біз де отыртып балаларыбызға Құран сүресі сөйлеген кебек Абу Бәкірні сөйлейдік дейді. Чөнки ең көркем, ең хайырлы өрнек сахабалардан Абу Бәкір радиаллаху анху болған. Һәм бір вақыт сөйклі пейғамбарыбыз нәрсәдей? Аллах Тағала дей, кім нинди ғамәлдә күбрәк булса дей, шул изгілікнің қиямәттә ишігін ашады жәннәткә. Кім күні түні изгілікте болса, кішілерге ярдәм ете мында шаба, аның изгілік ишігі дей. Фәрештәләр айталар: "Ей, фулан, киләйдә кил, сен бит безнең ишектән керәсең" дип әйтерләр ди. Әгәр дә ул гөл намазда, тахаҗуд, духа намазлары, намазларын яратып укый, намаз ишегеннән фәрештәләр чыгалар да: "Киләйдә кил, син безгә" дип әйтерләр ди. Әгәр дә кеше уразада булса, уразаны яратса, ураза раян ишеген ачырлар да, фәрештәләр әйтерләр ди: "Кил, кил, кил, син безгә, безнең аша кер" дип, шулай фәрештәләр аны раян ишегеннән чакырыр. Әгәр дә кеше җихадта булса, аны җихад ишегеннән чакырырлар ди. Закатта булса, закат ишегеннән чакырырлар. Зикрдә булса, зикр ишегеннән чакырырлар ди.
Har kimga o'z izgiligining eshigi bo'lar deydi. Shundan so'ng Abu Bakr so'rab beradi: "Ya Rasululloh, bo'lurmi shunday kishilar deydi? Jannatga kelib bosqach qarshina butun eshiklarni ochirlar deydi. Ham butun eshikdan chaqira boshlarlar deydi. Namoz eshigidan qichqiralar: "Yo'q, yo'q, sen bizga." Bular aytadi: "Yo'q, yo'q, sen hoji eshigidan. Yo'q, sen jihad." Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadi: "Bo'lur shunday kishilar deydi. Ham men umidlanam deydi, sen shulardan bo'lashaqsan deydi. Seni deydi butun eshikdan chaqirlar deb men umidlanam deydi." Shunga ko'ra jamoat, izgiliklar bizning turmushning ravishi bo'larga tegish. Biz izgiliklar bilan yasharga tegish. Biz shuning bilan uyanirga tegish. Shuning bilan yiqlarga yotirga tegish. Qay vaqt mana shuning bilan so'zimni tamomlayman. Shit shaharlardan chiqalar. Bir muslima eri o'lgan, 2000da nishadir balasi bor. Nindidir bir yo'qqina problemani hal eta olmay. Kimdir aytganda, mana Qozonda bir hazrat bor. Shunga bir qaragandalar vaqtni da ko'p ola, ikkinchi qaraganda alar bir sholtiratqach suyunib da qo'yasan. Shulay bit. Shundan so'ng men endi o'ylayman, bu bir zo'r shahar. To'xtali telefonni ochamda shul shaharning ismini kiritam. Chunki shul shaharning ismi chiqqach, g'adatda shundagi qardoshlar chiqa. Shularga sholtiratam. Alhamdulillah bor qardoshlar ishlarini tashlab ketalar. Шул вопросlarni hal etadi. Bor ko'p vaqtda narsa deylar: "Ой, hazrat, у меня пока времени нет. Я, наверное, через 3 дня смогу туда." Alloh Taolaning subhanalloh biz Qozondan keta olmaymiz deydi. Bor shunday yigitlar, hozir aytsam jumg'adan so'ng shep ketasiz shul shaharga deb. Bismillah shep ketashaklar. Shunga ko'ra Alloh Taolaning izgiliklaridan olda bo'la olmay, sening ishingda, biznesingda, mendidir anda, "Oy, men bu otnada yo'l itirman" deb o'ylaganim, birsida xayrli bo'la olmay. Mana shunga ko'ra payg'ambarimiz nindi izgilikni otasada birinchi sikirib turdi kim? Abu Bakr. Mana bizda shunday bo'larga tegish. Alloh Taolo bizga shunday bo'lsin. Ham buna bu hadisning tog'in bir rivoyati bor. Payg'ambarimiz unda narsa degan, ul variantda agarda kishi bir kunda 4 izgilikni yesa jannatga kirar dedi. Jiyib qarag'iz shu 4 izgilikni da. Alloh yordam bersin inshaalloh. Barakallohu lana va lakum fil Qur'anil azim va nafa'na bil ayati va zikril hakim innahu huval ghafurur rahim.